Исәнмесе сифирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Уңышсыз колудан куркалар. Табигатьнең көчсезләнүе кайчан туктаячак? Махсус хәрби операция зонасына контрактчыларның яңа төркемен узаттылар. Ни өчен иратлар контрактка кул куярга карар кылган һәм алар хезмәткә әзерме? Уңышсыз колудан куркалар. Тукай районы Күперле авылында көчле бозлы яңгыр явып үткән. Биредә яшәүчеләр үз сүзләренчә берничә сәгать дәвам иткән көчле яңгыр зур зыян салган. Буз яшелчәләргә һәм чәчәкләргә зыян иткән көчле җил яшь агачларны алып киткән. Бакчаларны су баскан, бакчачылар хәзер хезмәтләренең бушка китүенә борчыла. Табигатьнең көчсезләнүе кайчан туктаячак? Бу хакта алдагы минутларда. Кичә каты яңгыр яуды. Буз менә әдрәк урожайларны җимереп ташлады. Кишерне, чыгындырны, бәрәңгене бәрде. Мөсәввир Гарипов явым-төшү нәтиҗәләре турында сөйли. Ул 36 ел авылда яши һәм мондый хәлне үз тормышында бар тик икенче тапкыр гына күрә. Су басулардан елга булып аккан һәм түтәлләрне су баскан, суган, сарымса һәм кәбестә әз булырга мөмкин дип борчыла ират. Кичә яуган яңгыр менә бу теплицаның ишен 15-20 сантиметр су белән басты. Мондый көчле яңгыр без 36 ел монда торабыз, икенче тапкыр. Кичә вообще 3 тапкыр килеп жауды. Аның өстенә еще буз. Эльмира Хафизованың да бакчасын су басканы барлык куйган хезмәт әрәм булды ди ул. Май аендагы сулыклардан соң уңышны саклап калу өчен күпме тырыштык. Барысы да бушка ди бакчачы. Давыл 4 еллык калмагачны алып аткан, боз теплицаны тишкән, эштә үскән барлык әйбер зыян күрде ди хатын. Быел яз көне утырткан бетәберләрне җилгә генә чүпкә генә ышытты. Аның хатлы хикмәтне вообще күргән юк я. Бөтә помидор, бөтә теплицалар, бөтә бер җимерелеп бетте, бөтә берне булгап кына атырга. Башка бакчачыларның да уңышлары зыян күргән. Клумбаларны һәм чәчәкләрне җил атып киткән, кырдан аккан су берничә участокны баскан. Республика циклон һәм аның актив атмосфера фронтлары йогынтысында синоптиклар фаразлавы буенча яшенле яңгырлар, көчле җил һәм буз явуы көтелә. Такая погода сохраняется сегодня днем, и в предстоящие сутки мы также ожидаем небольшие и умеренные, и днем в отдельных районах могут быть сильные дожди, днем грозы и локальный град. Яшен вакытында җилнең тизлеге секундына 15-20 метрга җитәргә мөмкин. Ярчылы һәм Түбән Камада төнге сәгатьләрдә температура 12-13, көндез 22-24 градус җылы булачак. Җуа һәм шимбә көннәрендә республикада циклон йогынтысында булачак. Урыны белән яшенле яңгырлар көтелә. Төнлә шулай ук 12-14, көндез 20-23 градус җылы булыр дип фаразлана. Лилия Агатина, Яна Вальдзу, Тимур Сафронов, яңалыклар. Зәб бистәсенең җәмәгать судьялары бинасында янгын чыкты. Ләкин сезне тынычландырырга ашыгабыз. Бу ясалма янгын иде. Шулай итеп, Республика юстиция министрлыгының Татарстан суд приставлары федераль хезмәтенең баш идарәсе белән уртак өйрәнүләре узды. Тренировкага янгын сүндерүчеләр, ашыгыч ярдәм бригадасы, Россия гвардиясы хезмәткәрләр чакырылган иде. Шулда өйрәнүләр ничек үтте? Алдагы минутларда сөйләрбез. Лейтенант, обнаружен очаг возгорания, своими силами локализовать не представилось возможным. Какие будут указания? Взять огнетушитель, попробовать еще раз. Есть. Өйрәнүләрнең сюжеты буенча суд приставлары үз көчләре белән утны җиңә алмады. Җәмәгать судьялары бинасыннан барлык килүчеләр һәм хезмәткәрләр оператив рәвештә эвакуацияләнә. Мөһим документлар да коткарыла, барысы да төгәл һәм паникасыз эш итте. Урынга ашыгыч хезмәтләр дә җыелды. Уйланылганча янгын конференц-залда чыга ачыкланганча бинадан мустакил рәвештә барысы да чыгарга өлгермәгән. Килүчеләрнең берсе төтенле кабинетта кала, аны хәле начарлана. Пострадавший выносим. Зыян күрүчене эвакуациялиләр, бинада башка беркемдә юк, әмма янгын сүндерүчеләр шәхсән моңа инану өчен һәр кабинетны тикшерде. Ират ашыгыч медицина ярдәме бригадасына тапшырылды. Аларның бурычы кешегә ярдәм итү өчен гадәттән тыш хәл урынына тиз арада килү иде. Без ашыгыч ярдәме булгач, без килеп җитәбез. Безгә бүгенге көндә бер пострадавшыны алып чыктылар. Аның без машинага алып медицина ярдәме бирдек тәген и больницага алып киттек. Шолы өйрәнүләрне үтәде һәм яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Здание эвакуировано полностью, очаг возгорания потушен.
Здание может приступать к работе. Доклад принят. Приступаем к работе. Сегодня время эвакуации составило около 4-6 минут. В принципе, для такого большого здания это очень хороший результат. То есть все службы прибыли без промедления, то есть все нормативные рамки соблюдены. Оештыручылар сүзләренчә, мондай өйрәнүләр мөмкин булган янгыннарны гадәттән тыш хәлләрне бетерүгә әзерлекне, гамәлләрнең оперативлыгын билгеләргә мөмкинлек бирә. Сотрудники аппарата мировых судей и сотрудники специальных служб все отработали четко, в соответствии с инструкцией, и все вовремя покинули здание. Өйрәнүләр буенча эстафетаны Лениногорск шәһәре кабул итәр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Казаннан махсус хәрби операция зонасына контрактчыларның яңа төркемен озаттылар. Олар республиканың барлык районнарыннан диярлек, шулай ук илнең башка төбәкләреннән. Июль башында Татарстанның туплау үзәкләрендә оборона министрлыгы белән документ имзаучыларга бер тапкыр бирелә торган түләүләр арттырылды. Сугышчан килүшене узу өчен контрактчылар белән 4 автобус китте. Атна саен Татарстан башкаласыннан республиканың 36 хәрби комиссариатыннан 3-4 отряд ил сакчылары китә. Монда аларга кием салым һәм беренче кирәк ярак әйберләре бирелә. Татарстаннан хәрби хезмәткә китүче барлык контрактчылар 1,5 миллион сумга кадәр акча алачак. Ни өчен иратлар контрактка кул куярга карар кылган һәм алар хезмәткә әзерме? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Победа будет за нами. Иншаллах. Победа будет за нами. Моңа аларның һәр кайсысы ышана һәм аларның һәр кайсысы исән сау кайтырга өметләнә. Адель белеме буенча бакчачы, ул чәчәкләр һәм агачлар утыртырга ниятләгән. Ләкин бу бераз көтеп тора ала, хәзер исә ватан көтә. Страну защитить, героям прийти, без разницы, раненый, не раненый, как примут. Чувствую поддержку, да. Страшно, не спорю, но надо. Героям приехать надо, выживать надо. Как можешь, как хочешь выживать. Сулунбек мусульманнарда кабул ителгәнчә, үз сүзләренә иншаллах дип өсти. Ул Чечнядан Грозный шәһәреннән күп балалы әти бер мизгелдә үз вакыты җиткәнен аңлаган. Защищать родину надо. Вот. У меня 6 сыновей и дочка. И на будущее я, наверное, пример покажу своим сыновьям. И думаю, что остальным всем. Я приехал, хоть у нас и там принимали, но я решил приехать сюда, к вам. Почему? Потому что здесь хорошие, добрые люди, все братья. И, иншаллах, победа будет за нами. Россия мощь. Татарстан хәрби хезмәткә китүче контрактчылар 1,5 миллион сумга кадәр акча алырга мөмкин. Артур акчаларның бер өлешен картага күчергәннәр ди. Медицина тикшерүен ул 40 минут эчендә узган 39 яшендә ул сау сәламәт. Кто-то что-то говорят, там фейки выплаты не приходят. Приходят они, мне уже пришли выплаты. Но я никак за деньгами туда иду, просто к своим поближе друзьям. Ностальгия, родина зовет. Матушка-земля, как говорится, кормила меня, долг-то тоже надо свой отдать. Так страха никакого у меня нет к этому идти, бояться-то нечего. Чего могу другим сказать, нечего бояться, айда к нам. Хәрби хезмәткәр өчен дә, туганнары өчен дә бик яхшы ярдәм булачак акчалата түләүләрдән тыш барлык контрактчылар беренче кирәкле әйберләр белән өстәмә ярдәм ала. По решению правительства было выделены деньги на закупку первоочередных наиболее нужных вещей для наших контрактов, которые отправляются на СВО. Порядка 19 наименований, то есть первое необходимое, то что некоторые вещи могут не выдаваться в части, то есть обеспечивает республика. Как я сказал, основные, конечно, это баул, пятиточечник, нижнее белье, летнее обмундирование, спальник, нательное белье, гермомешки, ремни, балаклавы, перчатки тактические, наколенники. То есть все такое необходимое, то, что у ребят чтобы было на первое время, когда они прибыли на место службы для слаживания, то есть то имущество, которое им действительно необходимо. Контрактчыларның 4 автобусы хәрби частьларга китә, анда аларны сугыш сәнгатенә өйрәтәчәкләр. Шунда ук алар үзләренә җиңүгә кадәр барачак билгечләрне сайлаячак. Лилия Гатина, яңалыклар. Ел башыннан республиканың 32 мең медицина хезмәткәрләре махсус социаль түләү алды. Ул сәламәтлек саклауның беренчел звеносы район үзәк хастаханәләре, участок хастаханәләре медикларына, шулай ук станция һәм
ашыгыч ярдәм бүлекчеләре хезмәткәрләренә бирелә. Аларның категориясенә һәм медицина оешмасына түренә карап, түләү күләме 4500-дән 50 000 сумга кадәр тәшкил итә. Акчалар оешма бирә торган счетларга күчерелә. Тулырак мәгълүматны Татарстан Республикасы буенча социаль фонд бүлекчәсенең 8-800-100-0001 бердәм элемтә үзәге телефоны аша алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Русал Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Набережно-Челнинский педагогический колледж ведет прием абитуриентов на базе 9 классов. Проспект Раисы Беляева, 3. Телефон приемной комиссии 58 30 22.